11 ел дәвамында район руле артында торган Фатих Сибагатуллин Нурлаттан китүенә 2 ел узганда да югары трибуналардан иң яратып эшләгән төбәгем Нурлат булды дип әйтә иде. Сибагатуллин вакытында дигән сүзләрне нурлатлылардан әле дә ишетәбез. Район белән җитәкчелек итәргә килгән һәр шәхес аның тарихында үз эзен калдырып китә. Фатих Сибагатуллин үзеннән соң нинди эзләр калдырган? Күз алдында башкарылган үзгәрешләргә карап халык үз җитәкчесе эшенә бәя бирә. Соңрак җылы итеп искә ала. Без бүген аның турында шул чорда бергә эшләгән һәм хезмәтләре турында тирәннән хәбәрдар булган җитәкчеләрдән сорашабыз. Фатих Субханович Сибагатуллин, конечно же, это очень легендарная личность, волевая личность, запоминающаяся личность. Такие люди не часто встречаются на жизненном пути, но мне посчастливилось встретить на жизненном пути такую легендарную, неординарную личность. И я очень рад, что мне удалось общаться с ним, видеть, как он работает, как он направляет других людей на выполнение обязанностей своих, как он их растит как специалистов, как людей, поднимает их по должности. В те годы, в годы работы Фатиха Субхановича, главы нашего района, я работал на нефтяных предприятиях. И меня удивляла иногда его способность владеть всеми вопросами в районе, начиная от сельского хозяйства, кончая нефтедобычей. Он знал все дороги в районе, даже полевые дороги, ездил, знал объекты, интересовался у нефтяников даже каждая скважина, какой дебет, с каким дебетом пробурена скважина. Вот, конечно же, это удивляло и его энциклопедические знания. Он умел разбираться в людях, кто хорошо работает, кто плохо работает, умел выдвигать перспективных людей на более высокие посты, обладал энциклопедическими знаниями и был очень интересным собеседником. Конечно же, он был неординарным, непростым человеком, с ним всегда чувствовалось определенное напряжение. Вот, он держал дисциплину очень сильно в районе. Вот, без его согласования ничего не делалось, но если что-то делалось, то все доводилось до логического завершения, все достигались поставленные цели и задачи. Вот, в моем жизненном пути он, конечно, тоже сыграл роль, то, что я вот стал нефтяником, директором, сельским хозяйством занимался тоже с его подачи. Вот, я знаком с сельским хозяйством, когда он направлял в это направление сельского хозяйства, он мне задал вопрос: не опозоритесь ли? Я сказал: Фатих Субханович, будем стараться работать добросовестно, и у нас, конечно же, получалась работа совместная. Спрос был строгий, жесткий, но справедливый. Вот таким запомнился Фатих Субханович. 1996 елына Фатих Субханович безгә район җитәкчесе булып килде. Озын буйлы, киң җилкәле, шундый мәхәббәт кеше. Ул инде безгә бик олы кеше булып күренде. Аңарга ул вакытта 46 яшь кенә булган. Һәм без Фатих Субхановичны Петр I белән тиңдәштек. Чөнки без кырларга барабыз, ул зур атлап кырга кирип китә. Безгә инде фильмнарда күргән Петр I-ны хәтерләтә иде. Эшләре дә шундый масштаблы булды. Фатих Субханович килгәч, безнең районда бик зур үзгәрешләр булды. Һәр заманның бит үзенең үзгәрешләре була. Аны гына көтеп торган диярсең, бик күп эшләр бар икән районда. Аларның барысын да туплап, барысын да планлаштырып алып барды. Беренчедән, шәһәрдә су юк иде. 10 километрдан артезиан скважиналар казатып, су менгерде. Бу халык өчен бик зур шатлык булды. Бәхет булды дип әйтсәм дә дөрестер. Шәһәр урамнарын зурайтты. Төзелешләргә бик зур игътибар бирде. Яңа йортлар калкып чыкты. Аварийный программага тиз генә кирип китү һәм андый йортлар өчен яңа йортлар төзеп, андый урыннардан халыкларны яхшы йортларга күчертте. Ул эшләгән чорда шәһәрдә бик күп социаль объектлар төзелде. Юктыр әле бер районда да бер көн эчендә 10 объект ачкан вакыт. Бик зур мәктәп ачылды, 2 спорт залды. Ул вакытта ул бик республикада булмаган хәл иде. Шулай ук мәшгульлек үзәге, янгын части, прокуратура, налоговый, военкомат, картлар йорты, ана һәм бала үзәге, инфекцион бүлек
больницада, һәм бик күп объектлар ачылды бездә. Всегда сдерживал свое слово. Вот, что он говорил, он никогда от своих слов не отказывался и ставил себе задачи, и эти задачи всегда выполнял, ставил цели, добивался своих целей всегда. Вот эти качества мне больше всего нравились в Фатих Саубановиче. Фатих Саубанович агропромышленность комплексына бик зур игътибарын юнәлтте. Беренчедән, игътибарны ашламаларга юнәлтте. Ашламаларны кырлардан җыйдырып алдырып, поднавес керттерде. Эшкәртү технологияларына игътибар бирде. Чәчүне аркылыга буйга чәчтерде. Ашламаларны чәчкечләр белән керттерде. Шуның өчен елдан-ел уңыш та арта барды. Иң беренчеләрдән булып Белоруссиядән 12-21 Белорус тракторлары кайтарды. Бу җиңел тракторлар. Һәм алар чәчү агрегатларын тартып йөри алалар. Шуның белән дә бик зур ярдәм булды. Игеннәр арта барды һәм көн таләпләренә яңа комбайннар кирәк булды. Иң беренчеләрдән булып КС комбайннары кайтартты. Безнең Нурлат районы ул инде ничектер яңалыклар буенча полигонга әйләнде. Безгә инде карарга, өйрәнергә бик күп үзебезнең республикадан да, тирә күрше республикадан да бик күп өйрәнергә кешеләр килә иде. Чөгендер игүдә француз технологиясын кертте. Французларның үзләрен китертеп, берничә ел алар монда торып, шул технологияны өйрәттеләр. Һәм халыкка кол хезмәте бетте. Бу да бик зур эш булды. Терлекчелек өлкәсендә дә бик зур үзгәрешләр булды. Нәсел яңарту, такымлы терлекләр кайтару һәм иң мөһиме сыерларны бәйләүсез тоту. Һәм ул бәйләүсез тоткан сыерларны савыр өчен альфа-лаваль технологиясын кертте. Бу шулай ук бик зур яңалык иде республика күләмендә. В 2002 году после реконструкции был открыт городской дворец культуры. И именно по инициативе Фатих Саубановича Сибгатуллина 1200 квадратных метров второго этажа Дворца культуры были отданы для строительства музея. Он говорил о том, что именно, наверное, с этого времени я и была назначена директором городского дворца культуры и еще не созданного музея. В кратчайшие сроки он говорил о том, что второй этаж займет музей, он должен быть необычным, он должен быть красивым, содержательным, потому что мы его строим для подрастающего поколения. И началась работа. День и ночь, были приглашены специалисты, была создана научная концепция, и, наверное, очень быстро, в общем-то, был создан этот музей. Сегодня наш музей востребованный, один из лучших музеев республики, востребованный и любимый нурлатцами. Наверное, поэтому огромная благодарность Фатих Саубановичу за наш музей. Он является культурным, научно-образовательным, просветительским центром нашего района. Фатих Саубанович бик күп мәдәниятка игътибар бирә иде. Ул инде күп кенә клубларны ремонтлатты шул вакытта. Һәм безнең инде үзебезнең Габдулла Кариевның исемен күтәрүдә бик зур өлеш кертте. Һәр елны унар татар артистлары бөтен регионнардан җыелып фестиваль формасында үтә иде. Һәм аның исемен мәңгеләштерде. Хәтта Казандагы театрга, яшьләр театрына Кариев исемен бирдерде. Ул укучыларга, укытучыларга, мәктәпләргә бик игътибарлы иде. Һәр вакытта да игътибар үзәгендә тотты. Эшләгән дәвердә укытучыларга, иҗади эшләүче укытучыларга 15 фатир бирелде. Аннан соң район бәйгеләрендә җиңүче укучыларның шигырьләр буенча, хикәяләр буенча 4 басма китаплар чыгарылды. Һәм инде картлар йорты, өлкәннәр йорты төзелде. Аларга бик игътибар итте. Аларның фатирлары, өйләре төзекләндерелде. Һәм тагын да башка бик күп эшләр башкарылды. Именно в годы, когда работал Фатих Саубанович, большую популяризацию и большое развитие получили такие виды спорта, как конный спорт, трековые гонки, лыжные гонки.
лыжные гонки, настольный теннис, национальная борьба и многие другие. И соревнования проходили на нашей Нурлатской земле от местного до всероссийского масштаба. Требовал, чтобы эти соревнования мы проводили не только на высоком уровне, но и чтобы в них была душа. Всегда приезжали к нам люди и уезжали всегда с доброй памятью о нашем городе, о нашем районе. При Фатихе Субхановиче было построено очень много спортивных объектов. При нем был построен Ледовый дворец в 2006 году. Кадры нужны были, он и кадрами занимался тоже. Были приглашены тренеры с других регионов, потому что своих не было, которые до сегодняшнего дня работают. Я очень рада за это. Были всегда дети, он требовал, чтобы дети всегда занимались физической культурой и спортом, потому что понимал, что любой труд, любой спорт, любой вид спорта, физическая культура – это большой труд. Фатих Салбанович хезмәт кешесен бик бәяли дә белә иде. Бик күп механизаторлар, бик күп терлекчеләр лайыклы бүләкләр алдылар. Республика күләменнән, Нурлат җирлеге күләменнән, Нурлат хакимияте күләменнән бик зур бүләкләр алдылар. Хәтта санаторийларга, путевкаларга кадәр бирдерә иде. Хезмәт кешесенең кадерен белә иде ул. Әлбәттә, 11 ел эчендә башкарылган эшләрне бер программага гына сыйдырып бетерү мөмкин түгел. Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты булгач та Фатих Сибагатуллин район турында кайгыртуын дәвам итте. Нурлат белән элемтәсен өзмәде. Шуңа күпләр аны шундый олы йөрәкле, киң эрудицияле, тынгысыз олпат шәхес итеп искә алалардыр да. Фатих Салбановичның хезмәт уңышларында аның җәмәгате Рәдифә Габдулла кызының да роле зур булды дип уйлыймын мин. Көчле ирад янында көчле хатын-кыз булырга тиеш, һәм ул аны исбатлады. Гаилә җылысын саклады, балаларны үстерде һәм һәр яклап Фатих Салбановичка ярдәмләшеп торды. Фатих Салбанович туган үскән йортын гел яңартып торды. Бик ярата иде ул анда кайтырга. Аннан дәрт алам, дәрман алам, рәхәтләнеп ял итеп тә киләм дия иде. Һәм туганнарына да бик игътибарлы булды. Барысына да ярдәм итеп, бергә ярдәмләшеп, бик матур яшәделәр алар. Иң яраткан кешесе билгеле әнисе иде инде. Әнисен бик яратты. Һәр вакыт әйтә иде, мин әни алдында гына башыям, мин әнигә генә бурычлы дип әйтә иде. Ни кызганыч, гомере кыска булды. Узган елның 24 июнендә Фатих Сәүбән улы Сибагатуллинның йөрәге тибүдән туктады. Бүгенге истәлекләребез аның якты рухына дуга булып барып ирешсен.